Хәерле көн, дуслар, менә бүген татарча ничек буладыр инде Спасская башня алдында каршында лазерный шоу булачак. Шуның оештыручыларның бер вак тияге без булабыз инде. Менә шушында дизельный генераторлар куябыз әле. Монда уже хәзер телекомпаниялар җыелган, алар барысы да ясый прямой шоу дип әйтегенде. Турыдан-туры эфир булачак, төшерәчәкләр һәм шуны тәкъдим итәчәкләр кешеләргә. Кич белән килеп төшереп карыйбыз әле, ниндирәк шоу булыр икән ул. Карарбыз аннарысын. Без инде оештыручылар булгач, шулай арттан ватылган, җимерелгән һәм тоташтырылган тимер чыбыклар ясалган җирдән генә ясыйбыз. Күрсәтә алабыз. Матур җирләре тегендә алда булачак. Халыкка